Юбилейлы туган көннәр каршы алу шиксез бәхет. Кайчан син бер туган көнне уртак бүлеп, икегә, гомер буе каршы аласың икән, бу икеләтә бәхеткә дә әверелә. Шундый кешеләр арасыннан безнең хөрмәтле якташларыбыз да. Караева Равилә Рәхимҗановна һәм Усманова Наилә Рәхимҗановна. Әлеге игезәк апа-сеңелгә бүген 60 яшь тула. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аларга матур бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булдылар. Беренчеләрдән булып, әлбәттә, йөрәген өзгән балаларын, газиз әниләре Сания Исхаковна котлап матур сәлам хаты юллаган. 60 ел элек мине Аллаһ Тәгалә үзенең якын кулы күреп, шиксез бәхет бүләк итте. Ул да булса, олы кызым Рәкибәдән соң тагын 2 татлы игезәк кызларым, Наиләм һәм Равиләм туды. Бер-берисенә артык ошамаган балаларым кичкенәдән үк бик тату булып үстеләр. Әйтергә кирәк, аларның икесенең 2 төрле бар затка да карашы булды. Ләкин барыбер алар уртак тел таба алып, һәр вакытта бер-берисенә олы таяныч һәм сердәшче, иң якын кешеләр булып яшәделәр. Бүгенге көндә мин инде олыгаеп, үз бала оныкларымның казанышларына куанып, матур картлык кичерәм. Наиләм янәшәмдә булганга ул һәр вакыт беренче ярдәмчем, ә менә Равиләм ераграк. Шуңа күрә сагынып, бик еш кына күңелем сый. Ләкин барыбер дә алар бер генә мизгелгә дә күңелләремнән чыкканнары юк. Әйтәләр бит, яшәүләр үкенечкә калмасын дип. Шөкер Аллага, һич кенә дә минем гомерләр үкенечле үтмәделәр. Артымнан соң калган 3 кызым, 3 йолдызым, яраткан оныкларым һәм оныкчаларым инде минем бәхетем. Алтын кызларым, бүген юбилеегыз белән котлап, элекеге чактагы сыман теләктән алда үгет насихатымны тапшырам. Нинди генә тормыш авырлыклары очраса да, сез бергә булыгыз. Бергә булганда гел җиңеп һәммәсен дә чыгачаксыз. Күзләрем каралары, гаиләгездә тынычлык, иминлек тантана итсен. Бүгенгедәй бик кадерле хатын, яраткан әни һәм сөекле әбекәй булып яшәгез. Шул вакыт сез дә минем сыман гомерләр үтте бушка түгел дип шатланып картлык кичерерсез. Мин сезне бик яратам. Барыгыздан да канәгать булып яшин. Әниләр аяк астында булган җәннәт сезгә насыйп булсын иде дип телим. 2 кызым, 2 бәхет кышым. Үзегез дә инде олылар. Ни кадәрле озын гомер үтеп, адаштырмады сезне борма юллар. Берен айым, икенчем кояшым, татлы телле минем кызларым. Сезгә карап кат-кат шатланамын. Әлдә ярый, кызлар туганмын. Кызлы ана ул бәхетле була. Сүзен кушар кешесе янында. Мин сезгә дә шуны теләп калам. Гер сөенеш булсын җаннарда. Инде 60, чак-чак ышанмыйм да, кай вакытта гомерләр узган, яшьли кигән күлмәк мәхәббәтнең балакайлар кызганыш шул тузган. Мәрхүмәт егез күктән карап, шатланадыр инде балалар. Бар якыннар гүзәл юбилейга изге теләкләрен салалар. Хөрмәтле Наилә Рәхимҗановна һәм Равилә Рәхимҗановна, юбилейлы туган көннәрегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Әлеге җыр әниегез бүләге булып яңгырасын. Син авырсаң дөньям туктала, кулларыма эшем бармый кала. Син бит минем өчен кояш яңгыр, син бит минем сулар һавам балам. Хөрмәт гөлкәйләреңә солмасын, күзләреңдә яшьләр булмасын. Әни диеп üzülüp яши белгән, йөрәгеңне Ходай зурласын. Өмет гөлкәйләреңә солмасын, күзләреңдә яшьләр булмасын. Әни диеп üzülüp яши белгән, йөрәгеңне Ходай зурласын.
Ükkelemesinler ahiretler. Kızım barda kalar çitte tursun. Min bişoklarımda duyar kızım. Sırım suyar kızım yanda bulsun. Ümit gülkeylerine solmasın. Gözlerinde yaşlar bulmasın. Eni deyip üzülüp yaşay bilgen. Yüreğini Huday zorlasın. Ümit gülkeylerine solmasın. Gözlerinde yaşlar bulmasın. Eni deyip üzülüp yaşay bilgen. Yüreğini Huday zorlasın. İrtellerden işlerine kadar Sina izgip dilekleri de falan. Zor şatlıklarga, maksatlarga ol bəxtlərgə iriş balam. Ümit gülkeylerine solmasın. Gözlerinde yaşlar bulmasın. Eni deyip üzülüp yaşay bilgen. Yüreğini Huday zorlasın. Ümit gülkeylerine solmasın. Gözlerinde yaşlar bulmasın. Eni deyip üzülüp yaşay bilgen. Yüreğini Huday zorlasın. Eni deyip üzülüp yaşay bilgen. Yüreğini Huday zorlasın. Yüreğini Huday zorlasın. Ümit gülkeylerin solmasın. Усманова Найля Рахимжановна һәм Караева Равиля Рахимжановна бүген котлау сәламнәре кабул итеп, үз юбилейларын бизәрләр дип өметләнәбез. Икенче хатны тапшыруга бер тума апагыз Иске Кулаткадан Рәкибә Рахимжановна, җизнәгез Исмаил Җәннәтханович, кызлары Зөлфия, кияүләре Рамил, балалары Альмира һәм Алина, кызлары Динара, тормыш иптәше Радик, балалары Данил язганнар. Җырдагы Шамин сеңелле апа бәхете татыдым. Ләкин бердән икеле бәхет булды ул. Үзем өлкән булганга сеңелләрем минем өчен бик кадерле җан ияләренә әверелделәр. Бар эшкә дә тигез өйрәтте. Бездән дә бәхетлерәк кешеләр бу дөньяда юктыр дим мин. 3 апа сеңел бергә үсеп, гомер барышында нык терәк булып яшибез без бу дөньяда. Әти-әниемә безне шулай бер-беребезгә бүләк иткәннәре өчен олы рәхмәт әйтәм. Сеңелләрем дә бик матур холыклы хатын-кызлар. Алар икесе дә бик тырыш. Гаиләләрендә кадерле хатын да, газиз әни дә булып торалар. Без аларга чын күңелдән бәхет телисебез килә. Гел уңышлар гына аларны юлларында көтсен. Һәр вакыт күк йөзләре аяз булсын, яннарында дошманнары йөрмәсен. Ә иң мөһиме, бер кайчан да аларны һәм аларның гаилә әгъзаларын саулык, сәламәтлек ташламасын. Бер туган, ике сеңелем, җитте сезнең бәйрәмнәр. Шушы көндә бүләк итәм олы теләк бәйләмнәр. Беренчедән, рәхмәт сезгә, гел янымда булганга. Бер кайчан гаеп эзләми гел мине аңлаганга. Минем өчен сез иң якын, иң хөрмәтле кешеләр. Белмим, бу дөньяда икән туганнарсыз нишлиләр. Шөкер Раббым, сез бар миндә, туя алмыйм шатланып. Бүген менә бәйрәмеңдә йөримен канатланып. Котлы булсын, матур булсын сезнең туган көнегез. Миннән бүләккә матур җыр, әйдә кабул итегез. Кадерле Найля Рахимжановна һәм Равиля Рахимжановна. Бер туган апагыз Рәкибә Рахимжановна гаиләсе белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр бүләккә юллыйбыз. Biz bir tomir bit, biz bir nesil, bir җеп biz
bizne beylegan. Kelaşagimizda bulsin edi şigilganday simon saylandan. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Tuğanlıqda ekan uli baxt, yillar o'tgach anlaysan. Tuğanından yaqin kishini dunyolikda topa olmaysan. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Yükning og'irligi sezilmay, ikkow birga ko'tarsang. Dunyo motor, turmush go'zal, totuvlikda g'umr etalsang. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Opa-singil bir tomir, bir ağaçning ikki jemishi. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Yaşa opamiz oq yaşa, baxtlarga erishib. Alda o'qib ketacak qutlov salami Bora Usmonova Naila Rahimjon qizina g'ina yo'llana. 60 yoshlik yubiley tantanasi bilan shin ko'ngildan ona turmush ittashi Rustam Qosimovich, ullari Rafael, Ilzar, kelinlari Dinara, Elvira, oniqlari Dilara, İlyas, Zarina, Arifullinlar g'aylasi, qudasi Shamil Rashidovich, qudag'isi Gulfiya Silmanovna, ullari Ramiz, Salimovlar g'aylasi, qudasi Ildus Rashidovich, qudag'isi Venera Miraliyevna, ullari Ilnar, qart qudag'isi Munira Hasanovna ham barcha tug'anlari da qutlilar. Eski Kolatka, Maseyevka, Ulyanovsk, Moskva, Dimitrovgrad shaharlarida g'umr kechiruvchi barliq tug'anlaringizda bu tilaklarga qo'shila. Bugun bizning yuraklarda ulug' bir shodlik hissi shavli. Chunki 60 yil ilk 3 bolali oilada igizak singari bo'lib dunyoga aniyimiz tug'an. G'umrlar o'ta turavul. Ulug'aygash aniyimiz o'zini yor etib, yaratgan atkayimizni Rustam Qosimovichni toba. Alarning birga suyib yashavlarini endi distalagan yillar uza. Ankayimiz bik tirish, o'z g'umrinda bor buyukliklarni da o'zining og'ir xizmati orqali erishdi. Ikki tartibli ullarini tarbiyalab o'stirib, bugun atkayimiz bilan ular o'z unuqlarini ko'rib baxtına da erishdilar. Ölüşüme degan kumushim dim, men onun haqda deb boshla yozmasin Rustam Qosimovich. Bilmim, alla o'zim durust saylay bildimmi, alla endi Alloh Taala yordam etdimi, tik xotindan menga bik o'ngdi. O'zining bor vazifalarini da ul gil aybat etibgina boshqara. Men turmushim bilan qanoat. Bolalarim uchun da ming rahmat aytam.
Газизыбыз безнең. Бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Гел безне уйлап, безнең өчен кайгырып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле. Без аның сабырлыгына, түземлегенә, акыл тәҗрибәсенә таң калабыз. Газизыбыз безнең. Бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Әткәебез белән алтын, бриллиант туйларыгызга кадәр барып җитегез. Безне туган өебездә каршылап, озын-узак бәхетле ясагыз. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кычасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күкләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөекле. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп, бүген Газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела. Син җылама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, йөздән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә булсын иде әткәем. Хөрмәтле кодагыебыз, без дә бар теләкләргә кушылып, сине матур юбилеең белән котлыйбыз. Теләгебез бүген гаиләдә иминлек булсын. Кайгы хәсрәт болытлары өегезнең түбәсен уратып узсын. Һәр вакыт шулай аралашып, уртак бала оныклар бәхетенә шатланып яшик. Сиңа кодагый 60 диләр. Ышана алмый торабыз. Бик яшь булып күренәсең. Моңа 5ле куябыз. Гаиләңдә урының түрдә күзләр генә тимәсен. Сары сагыш, кара кайгы яннарыңа килмәсен. Түгәрәк юбилейларны каршылыйк күп тагын. Синең хөрмәтеңә бүген корылган сыйлы табын. Хөрмәтле Наилә Рәхимҗановна, гаилә әгъзаларыгызның теләкләрен дәвам итеп, алда алар сайлаган матур җыр яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Безнең хактагына әни ойланасыңдыр инде, борчыласыңдыр инде син, куанасыңдыр инде. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни, син безгә багышладың. Без дип шатландың да син, без дип сагышландың. Бөтен гомереңне әни, син безгә багышладың. Икиясыңдыр инде син, и анасыңдыр инде. Төннәреңдә безне уйлап, уянасыңдыр инде. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Син йолдызларның яктысы, гөлләрнең хуш ислесе. Әйбәтәниләр күпләү, юк шул синең төслесе. Безгә сиздермичә генә елап аласың инде. Киткән саен безгә бәхет
Рәхмәтләр әйтүгенә Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә Без диеп шатландың да син Без диеп сагышландың Бөтен гомереңне әни Син безгә багышладың Аз инде аз әни сиңа Рәхмәтләр әйтүгенә Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә Син бит әни безнең өчен бер генә берәү генә Чираттагы кытлау сәламе бу юлы Равилә Рәхимҗановна Караева хөрмәтенә генә яңгырый. 60 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Сәлимҗан Рәхимҗанович, кызы Рита, кияве Рамис, кодагые Халида Хакимовна һәм барча кодачалары да кытлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Гомер буе бар җанын, тәнен, хәлен, сөюен, вакытын минем өчен кызганмый яшәгән фәрештәмә 60 яшь тулды. Ышанып та җитә алмыйбыз. Безнең аеруча яратуыбызны син барыбер белеп һәм сизеп яши торгансыңдыр. Кадерлебез, бер елмаеп алып, безнең җаныбызны тынычлата аласың. Әгәр күңелебездә моңзар булса, киңәшеңне биреп юатасың. Туры юл күрсәтеп алга атларга көч бирәсең. Юбилеең белән котлап, кояштай озын гомер телибез. Һаман да безнең өчен янып яшәгәнең өчен рәхмәт җаныбыз. Ләкин әзрәк үзең өчен дә яшәр вакыт калдыр. Кадерле, яраткан, сөекле хатыным, Равилә. Без синең белән кулга-кул тотынып инде озак еллар гомер сукмаклары буйлап атлыйбыз. Әлбәттә, барысында бергә татырга туры килде. Әшесе дә, төшесе дә күп иде гомернең. Ләкин син янәшәмдә булганда, мин һәр вакыт үземне җиңүче итеп сиздем. Рәхмәт сиңа, миңа олы бәхет, әти булу бәхетен татытканың өчен. Сиңа киләчәктә дә шундый ук яшь, минем өчен шундый ук матур һәм бигрәк кадерле булып калуыңны телим. Рәхмәт барысы өчен дә. Һәм бәйрәмең көнендә тагын бер тапкыр яратам дип әйтәсем килә. Яратуым иксез, шиксез һәм күбрәге хөрмәт төсенә чумган. Гомерләрнең кадерләрен белеп яшәсәң иде. Әниебезне юбилей белән котларга вакыт килде. Ул безнеке бриллиант сыман, эче тышы ялтырый. Баласы өчен һаман җанын биреп калтырый. Бердән бер сөекле кызын үстереп кеше итте. Сизмәде дә, мәшәкатьтә гомер көзләре җитте. Карыйбыз да, ышанмыйбыз. Бик яшь син күренәсең. Якыннарыңны күргәч син бигрәкләр сөенәсең. Котлыйбыз юбилей белән, изге теләк телибез. Әле ярый бу дөньяда әнием син бар дибез. Кода-кодагылар алар кеше өчен бик якын туганга әвереләләр. Чөнки синең балаң аларны шулай ук әни дип якын күреп атый башлый. Менә кодагыебыз Равилә дә безнең өчен бик якын һәм кадерле. Ул балаларыбызны бер тигез күреп, һәр вакыт аларга ярдәм итеп яши. Гомумән кодагыебыз аз сүзле, ләкин бик олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Аның шул кадәр эчке дөньясы матур, гомердә күңел рәнҗетеп авыр сүз әйтми. Бер кайчан начарлык теләп усал карамый ул. Безнең балаларның юлларын берләштергән язмышка без бик рәхмәтле. Аларга да бәхет теләп, кодагыйга олы саулык, җан тынычлыгы теләп калабыз. Туган көне белән котлап аңа ни теләгәннәре, ни сораганнары кабул булсын иде дибез. Мөмкинлек чыккан саен ешрак аралашып гомер итик. Бәхет дигән чәчәк бигрәк назлы. Аны үстерүләр шул авыр. Тоймабыз да, гомер дигәннәре үтеп китеп артта ул калыр. Кодагыйның кайчан барып кермә, корган була тулы табыны. Юатырга сүзе дә табыла, гел тынычтай сыман бар җаны.
Котлап матур туган көне белән изге теләк телибез аңа. Бирсен Раббым озын гомер, җитәрлек исәнлек тә сиңа. Хөрмәтле Равилә Рәхимҗановна, бар изге теләкләргә дә ихластан кушылып бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Наилә Рәхимҗан кызы Усманованы матур юбилей тантанасы белән тапшыру аркылы бүген игезәк сыңары Равилә Рәхимҗановна, тормыш иптәше Сәлимҗан Рәхимҗанович, племянницасы Рита, тормыш иптәше Рамис та котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Булса да була кеше тормышында туган дигән кешеләр. Туганнары да төрле була ул. Менә безнең Наилә апабыз киң күңелле, олы йөрәкле, безне гел ачык йөзе, елмаючан карашы, тулы табыны белән чын күңелдән каршы алучы кешебез ул.
Үземә дә, игезәк сыңарыма да 60 туа дигәнгә без әле үзебез дә ышанып җитмибез. Чөнки күз салыгыз, ул да, мин дә бигрәкләр дә яшь, шибәр күренәбез. Бүген сине нык назлап, кычып яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тоеп, балаларыңның игелеген күреп яшә. Якын кешебезнең туган көне. Барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдә чыңлый тавышы, карашы кояш төсле, үзен эшкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп, яшәвеңне телибез. Кадерле Наилә Рәхимҗановна, якыннарыгызның гаиләсе сезгә җир шарының бар якты теләкләре белән бергә матур җыр да юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Туган көнең, котлыйм апам сине, бүләк итеп чәчәк бәйләмен. Рәхәт яшә җирдә, кайгы күрмә бергә, котлы булсын апам бәйрәмең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Елмайсаң апам, көннәр аязата, кояш кебек алсу йөзләрең. Котлап бүген сине, бәхетле бул димең, көлеп торсын һәр чак күзләрең. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Тормышың булсын, күңелең киң булсын, кабул булсын изге теләгем. Үтсен әйдә еллар, озын булсын юллар, моңлы җырым сиңа бүләгем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Еллар үтә димә, картаям дип көймә, белеп яшик тормыш кадерен. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем. Туганлыкның көчен саклаганың өчен, рәхмәт апам сиңа кадерлем.
Ayrım kıtlaw selemi bu yolu Karayeва Равиля Рахимжан kızı hürmetine yangırayacak. İgizek sınarı Nayla Рахимжановна, tırmış ipteşi Rüstem Kasımoviç, племянниги Рафаил Рüstemoviç, tırmış ipteşi Dinara Şamilyevna, ulları İlyas, племянниги İlzar Rüstemoviç, tırmış ipteşi Elvira İldusovna, kızları Dilara, Zarina kıtlap, en жылы tileklerini jitkireler. Eski Kulatka, Maseyevka, Mulyanovsk şəhərlərində yaşayışı barlıq tuğanlarınız da yangıragan tileklerge bit tilep koşulalar. En kadirli hem en yaratkan singlim aldında başıyım. Bütün yaxşı tileklerini dileybiz. Аңа тормыш yolunda бик күп авырлыклар күрергә туры килде. Ул барысында яраткан тормыш иптәше белән җиңеп чыгып, матур баласын үстереп, олы тормыш юлына бастырды. Бүген туган яклардан ераграк яшәсәләр дә, бәйрәмебез көнендә янәшәбез дә. Рәхмәт сиңа акыллым барысы өчен дә. Без сине бик яратабыз. Сине шушы иң зур, шатлыклы бәйрәмең белән, җан тибрәлешең яктылыкка омтылып, дөньяга килгән көнең белән котлыйбыз. 60 яшь, ул нибары 60 кыш, 60 җәй һәм 60 яз гына. Йөзләрендә нур уйнап торганда синең өчен ул гомереңнең җәе генә. Әле аның көзе дә, кышы да, кабат әбиләр чуагы да булачак. Сиңа бездән бер генә теләк: саулык, әткән сихәтлеге ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм күңелеңдәге илаһи нур тамчысы. Киләчәктә балаларыңнан игелек, шәфкать күреп, тормышка сөенеп яшәргә язсын. 60 яшең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен алылыйбыз бүген сине без. 60 бит ул 60 кына, 90 түгел, 100 дә түгел. Картайсыннар әйдә еллар, картаймасын бары күңел. Ачык йөзең, җылы сүзең белән килгән чакта каршы аласың. Безнең туганлыкның җылылыгын бер Ходаем үзе сакласын. Теләкләребез изгедән, теләкләр уңсын гына, 60-тан узган гомерең ян белән тулсын гына. Кадерле Равиля Рахимжановна, һәр вакытта да шулай якын кешеләрегез, туган кардәшләрегез тарафыннан хөрмәт сүзләре ишетеп яшәгез. Матур, сөекле һәм бәхетле булыгыз. Sunga salam uylarım hislet girer 60'lardan narada bәхетле minutları da Turmuşlarının zoru da Birge bulsun barı da 60'lardan narada Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga bulsun jırlaşıp Elle kötme dağı da 60'larıma girer Bugüne getken şotlıklar Jonday күргән jon дусларым Мин сезнең белән Гомер белгән парым белән Сездә якыннарым белән Җырлар белән 60'lardan narada Бәхетле минутлары да Тормышларның зоры да Бергә булсын бары да 60'lardan narada Яшәргә булсын гөрләшеп Яшәргә булсын җырлашып Әллә күпме тагы да Altmışlardan narada Bәхетле minutları da Turmuşlarının zoru da Birge bulsun bары da 60'lardan narada Yaşarga bulsun gürleşip Yaşarga